Исәнмесез, хәерле көннәр. Монда шып-шынлап репетиция бара бугай. Бара шул. Нурания Жамалил, Дисахмәтҗанов һәм Ришат Ахмадуллин үзләре нинди сәхнә төшерәсез бүген? Бүген безнең шундый күңелле сәхнә. Беренчедән көн шундый матур. Аның хәтле эссе түгел, башка көннәргә караганда әле без 40 градус эссе дә төшереп җирдек. Күрәсеңме, мин ничек кызганам, кап-кара мен, негр булганмын. Без бала тотабыз, әйе, бала. Менә кармагы бар. Сәхнәсе, күңелле сәхнә табигатьтә гомумән төшергә рәхәт инде. Теге интерьерда төшкәнгә караганда, анда утлар куярга кирәк, анда ут та куясы юк, яктыртасың аны әз генә. Шундый рәхәт, шундый җылы, кояшлы көн. Үзе сабый сөйләгез инде берәр. Ришат, кемне уйныйсың син бу фильмдә? Мин Әмир дигән җегетне уйныйм. Менә бабайның анага. Бик бик акыллы, укымышлы җегет. Артык акыллы. Артык акыллы. Ай, Лусабый, тип геройны уйнаймы? Лусабый бабаеның. Мин барсын да бабасы бабаеның орда. Бек кат эшләдек. Көннәр дә кызу булды, эш дә кызу булды. Уңга сулга карамый, артка алга карамый. Эшләдек, тәшләдек. Һәм ниһаят менә эшебезнең ахырына килеп җиттек. Якынлашасыз. Белүемчә, Лусабый, сез инде бөтен кешене дусаштырып йөрүче бабайны үзе сез буласыз, әйме? Бу фильмда. Әйе, шулайрак. Чөнки фильмнар, съемкалар башланган көннәрнең берсендә Нурания апа безгә әйткән иде, төп геройларның берсе ул барлык кешеләрне дуслаштырып йөрүче бер бабай булачак дип. Менә ул бабайны без бүген күрәбез инде. Илде сабый Ахмәтҗан. Ак сакаллы, ак мыеклы бабай. Сәлемне кичәдә үзебезне мактап кайтканда да шундый шәп актерлар нигә бик кызу тоттык, чөнки актерлар әзерлекле киләләр. Кайбер вакытта бидгә сүзен белмиләр, я саңа калалар, аны да өлкән буын, алар барысы да алдан килеп куялар, мине куркытып, мин инде әйтәм, ах, килеп басканнар, дим. Чөнки алар киттерәсе килми, ә без бит сөйләшкән вакыттан алда килгәчтен уңайсызрак була. Ләкин сүзләрен беләләр, әзерләнгәннәр, костюмнарын алганнар, менә бу балыкчы киеменә Илбис абый моны инде каяндыр алган. Мин тапмадым, үзе тапты. Менә шундый җаваплы артистлар белән эшләү бик рәхәт, шуңа күрә бик кызу тоттык. Бик тиз арада 5 сериалы фильм чыкты. Режиссерыбызга бик зур рәхмәт.